Миргазиян Юнус уникаль шәхес. Мәскәү вакытта шулай ук, Мәскәүдә укыган вакытта ул безнең тулай торакка килеп йөри иде, үзенә кунакка да шәй иде, без аның төннәр буе яшәп утыра идек. Билгеле, без аның белән бик шаралаша алмыйдык, чөнки ул әллә ничә айлар белән ашар, 4-ләр, 5-ләр, 6-лар айга диңгезгә сәяхәткә чыгып китә иде. Ул бит еракка йөри торган, еракка yüзә торган корабльнең капитанының беренче ярдәмчесе иде. Һәм ул аннан йөреп кайтканны без көтеп тора идек, чөнки ул бик күп күчтәнечләр тияп кайта иде. Ул вакытта совет чоры, кибетләрдә бер нәрсә дә юк. Безгә укырдык, хәтта теге чит ил әдәбияты да бик ул хатлы күреп тормый алып булмый иде. Ул китабын да тияп кайта иде, башка төрле күчтәнечләр дә тияп кайта иде. Я үзе килеп чыга иде, я безне кунакка чакыра иде. Аннан соң без аның белән дуслашып, аралашып киттек, хат алышып тордык без аның белән. Аның белән уртак эшләнгән эшләребез безнең шактый булды. Мин Казанда аның скульптура әсәрләреннән күргәзмә оештыруда башлап йөрүчеләрнең берсе булдым. Ул үзе миңа мөрәҗәгать итте. Разил, менә минем скульптур әсәрләрем бик күп, менә хәтта бер әсәре менә монда да алынып тора. Минем өйдә дә баралар, миңа бик күп бүләк итте ул. Ул бит төрле яклы, күп кырлы талант иясе иде. Ул беренчедән искиткән әйбәт прозаик. Ул менә дигән публицист, үткен телле публицист, һәм ул әйткәнчә рәссам һәм скульптор да иде. Ул кайсы гына илгә барса да үзенең агачтан ясалган скульптуралар өчен материал эзләп биргән. Төрле агачлар, кайсы илдә нинди агач яхшы, кайсы агачтан сыннарны ясау җиңелрәк, кайсылары озакрак саклана. Шулар турында бик тә тәфсилләп сөйләргә нирәт торган иде. Һәм без аның әсәрләрен монда сатып та алдык Казан музейлары өчен, һәм алар музейларда саклана бүгенге көндә. Аннары тагын бер бик зур вакыйга булды. Аның тарафыннан оештырылган вакыйга ул да булса Татарстанда татар язучыларының пен үзәген төзү. Бу аның идеясы иде. Ул килде дә күпме генә инде бу Казанда кайнарга була ди. Сез монда үзегезнең Казаныгызда кайнайсыз, монда язасыз, монда шигырьләрегезне, әсәрләрегезне бастырасыз, китапларыгызны чыгарасыз, укучылар белән очрашасыз. Бит зур халык дөньяга чыгарга тиеш. Дөньяга чыгару иң беренче чиратта әдәбият сәнгать аша булырга тиеш. Ничек чыгарга була? Билгеле тәрҗемә итәргә кирәк әсәрләребезне башка телләргә, чит телләргә һәм чит телләрдәге әдәбият сәнгать әһелләре белән аралашырга кирәк. Аның бүгенге көндә иң кулай юлы пен үзәк төзү. Дөньяда халыкара пен клуб дигән язучылар оешмасы бар. Аның үзәге Лондонда. Ул оешмага 47 илнең бик тә атаклы вәкилләре керә, 47 илдә аның пен үзәкләре бар. Һәм менә Миргазиян аганың тәкъдиме белән без үзебездә 1996 елда пен үзәк төзедек. Пен үзәк төзедек дә, әмма ләкин аны бит халыкара оешма танырга тиеш. Һәм біз Мексикага 1990 елны Мексикага бардык. Бөтен дөнья халыкара язучылар форумына пен клуб оештырган. Һәм шунда 47 илнең пен клуб, пен үзәк вәкилләре бер тавыштан татар пен үзәген үзләренең сафына кабул иттеләр. Бүгенге көндә Россиядә 2 пен үзәк бар. Ул рус пен үзәге һәм татар пен үзәге. Югыйсә Россиядә 200-гә якын халык яши, әмма ләкин пен үзәк 2 генә. Пен үзәк нәрсә эшли ул? Без бүгенге көндә татар әдәбиятын дөньяга чыгару белән шөгыльләнәбез. Һәр елны biz татар әдәбиятының классикларын инглиз теленә, төрек теленә, башка телләргә, рус теленә тәрҗемә итеп дөньяга таратабыз. Мәсәлән, менә күптән түгел генә без Габдулла Тукайның 3 әкиятен 4 телдә бастырып чыгардык. Татар, рус, инглиз һәм төрек телләрендә. Бер вакыйга истә калган. Төркиягә рәсми визит белән баргач, Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов җитәкчелегендә безне Төркиянең ул вакыттагы президенты Абдулла Гүл кабул итте. Һәм шул кабул иткән вакытта мин аңа Габдулла Тукайның шул 4 телдә чыккан китабын бик матур чыккан бүләк иттем дә. Шунда залда шул хәтле күп кеше, дәрәҗәле кешеләр утыра. Ул бөтен өстендә унутты да Габдулла Тукайның шүрәлесен төрекчә кычкырып укый башлады. Һәм шунда бөтен делегациягә килгән кешеләргә укып чыкты һәм татар халкына шундый зур фикерләр әйтте. Мин буларны ни өчен сөйлим? Әгәр дә Миргазиян Юнус менә шушны идея белән чыкмаган булса, пен үзәк белән чыкмаган булса, менә безнең язучыларыбызның, бөек язучыларыбызның әсәрләре чит телләргә тәрҗемә ителмәгән булыр иде. Һәм без бу эш белән Миргазиян аганың
васиятын үтәгән рәвештә бу эш белән бик тә актив шөгыльләнәбез бүген дә. Һәр ел әйткәнемчә берничә китап төрле телләрдә бастырып чыгарабыз. Һәм бүгенге көндә инде без 40-тан артык андай китап бастырып чыгардык. Һәм дөньяның менә шул әлеге дә баягы пин үзәкләре булган 147 иленә таратабыз. Аларның китапханәләренә, аларның югары уку йортларына, университетларында бу инде татар әдәбиятын дөньяга таныту өлкәсендә минемчә шактый матур кирәкле эш. Һәм бу эшнең башында әлеге дә баягы Миргазин ага Юнус торды.